Biz bugün Татарстан Республикасының Кайбыш районының Иске Шишкап авылында урнашкан Казан коймасы Казанский обвод һәйкәле янында Бөек Ватан сугышы елларында немец гаскәрләреннән саклану өчен төзелгән оборона корылмасы. Әлеге объектта 8 меңнән артык кеше эшләгән. Сугыш башланган көне апа белән икебезне бер җыртанып киттеләр окопка. Апа белән икебез көндез окоп казыйбыз дип әйтәм, нәрсә казыйм икән мин анда 13 яшендәге бала кыз бар. Ул кабартмалар әнкәй пешереп җибәрәдер. Ул кабартаны апа урталай жарадыр иде, жарсын үзенә, жарсын миңа. Апа бeni кочаклап җылады. Әти җаным, шушы бурайда апайтып китсә, үзем кышы буенда эшләсә риза булыр идем диде. Аннан минем кебекләр булмаган анда окопта. Әти мине апайтып китте.